Чыгарылышны медицина хезмәткәрләрен котлаудан башлыйбыз. Табибларны һөнәри бәйрәмнәре белән республика президенты котлады. Аларга дәүләт бүләкләре тапшырды. Хәзер ак халатлы кешеләргә аерым мөнәсәбәт. Икенче ел рәттән алар кешеләрне коронавирус йогышыннан саклауда уяу эшлиләр. Барлык медицина учреждениялары хезмәткәрләре җилкәсенә хәзер бик зур йөк төшә. Планлы операцияларда тукталмый, хирургларга, кардиологларга, фельдшерларга, стоматологларга, педиатрларга, кече медицина персоналына рәхмәт әйтәсе килә. Табибларга рәхмәт сүзләре ел табибы ак чәчәкләр конкурсын бүләкләү тантанасында да яңгырады. Сәламәтлек саклау легендасы ел табибы, беренчел звеноның иң яхшы табибы, елның медицина хезмәткәре уникаль очрак номинацияләрендә бүләкләделәр. Сәламәтлек саклау легендасы исемен Россиянең һәм Татарстанның атказанган табибы Дамира Галиева алды. Ел табибы булып Сәламәтлек саклау министрлыгының штаттан тыш баш белгече терапевт Диана Габделганиева танылды. Бу җиңүне барлык медицина хезмәткәрләренә багышлады. Республика президентыннан махсус бүләк автомобильне Әгерҗе районы үзәк хастаханәсенең ашыгыч ярдәм күрсәтү өлкән фельдшеры Гөлфия Симакова алды. Быел Казанда медицина хезмәткәрләре өчен өй туе да булды. Зур йортка күчтеләр, хастаханә ачтылар, аны Казанда һәм бөтен Идел буенда да көттеләр.